Бик күп кар төште, бер көн эчендә айлык норма төште бит инде, яңа елга хәтле кар яумаган иде. Авыллар зонасында безнең Кушы зонасында бер грейдер эшли, кар чистарту техникасы. Әлеге зонада без WhatsApp'та группа булдырып, авыл советлары заявкаларын шунда бирәләр, һәм инде чират буенча грейдер барып ул авылларны чистарта. Әлеге зонага Пушы, Айман, Әтәс, Түке, Кашкынны сырайлар инде. Һәм инде быел менә сәфәрдә дә эшләп алдык. Бу ел яңалыклардан башланды. Безнең оешмага МОП Коммунсервиска полигон тибы автомашины куштылар. Эш башланганда авырлыклары бар инде. Полигон тибыдан күчкән техникалар бик төзек түгелләр. Бүген көнне менә аларны төзәтү өстендә эш алып барабыз. Яңа оешма булгач, ел башында авырлыклар бар инде, финанс буенча да. Инде оешып китеп эшләрбез дип ышанып калам. Актанышта безнең зонага инде парклар керә, тротуарлар. Һәм дә инде быел менә алынып карадык инде 12нче кварталга. Механизаторларга да безнең әле бүген кытлык бар. Механизаторларыбыз җитми. Механик, автомеханик тоже вакансия булып тора. Бүген кадрлар белән тулыландыру өстендә дә эш алып барабыз. Форсаттан файдаланып та эшкә шунча булган вакансияларга инде кадрларны чакырып калам.